Гомәр бин Хаттаб, Гомәр радиаллаһу анһу белән булган бер вакыйганы мисал итеп китерәсем килә. Әлбәттә, Гомәр бин Хаттаб бик изгелекле гамәл гыйбадәттә вакытларын уздыра торган, һәр вакытта да зикердә, һәр вакытта да гыйбадәт кылып утыра торган, һәр вакытта да гыйбадәттә булган бәндәләрнең берсе иде. Әлбәттә, ул якты дөньядан күчкәннән соң берничә кешенең тешенә, бер үк вакытта берничә кешенең тешенә керә һәм ул җәннәттә дип төштә күрәләр. Җәннәттә дип төштә күрәләр һәм инде анардан сорыйлар: "Эй Гомәр бин Хаттаб, эй Гомәр радиаллаһу анһу, син гел зикердә идең, гел гыйбадәттә идең, һәр вакытта да зикер кылып, гыйбадәт кылып, гамәл кылып яшәдең. Шушы гамәл кылганың өчен син җәннәтле булдыңмы?" дип әйтәләр. Шушы гамәлләрең өчен җәннәткә ирешкәнсеңдер инде дип әйтәләр. Һәм шул вакытны Гомәр бин Хаттаб, Гомәр радиаллаһу анһу әйтә: "Минем әлбәттә изгелекләрем дә, гамәлләрем дә, гыйбадәтләрем дә бар иде ди. Ләкин мине җәннәткә илтә торган бер изгелегем бар иде ди. Бер изгелегем ул да булса ди, мин бер вакытны урамда барганда бер баланың кышны тотып торганын күрдем ди. Бер кышны тотып торганын күрдем. Моны күргәннән соң мин бу кышны иреккә җибәрү өчен бу кышны бу баладан сатып алдым ди. Бу баладан сатып алдым һәм бу кышны иреккә җибәрдем ди. Шушы иреккә җибәрүем аркасында Аллаһ Тәала миңа әҗр-саваплар насыйп кылды. Әҗр-саваплар насыйп кылды һәм мин шушы җәннәткә ирешергә, миңа җәннәткә керергә насыйп булды ди. Әлбәттә, җәмәгать, без дөньяда яшәгәндә фақат уйларга түгел, ниндидер бер хайваннарга, кошларга ярдәм итәм дә мин җәннәтле булам дип уйларга түгел, инде гамәл кылып, гыйбадәт кылып яшибез икән, һәм инде үзебез белән бергә яшәүче барлыкларга да ихтирамлы, игътибарлы булсак, Аллаһ Тәала моның әҗренә, савабына насыйп итә. Әҗр савабын насыйп итә, бу инде Аллаһ Тәаладан бирелгән бер бүләкләр. Урамга чыгып шушы кошларны, хайваннарны ризыкландырабыз икән, моның белән генә безгә фәкыйрьлек килми. Моның белән генә безгә фәкыйрьлек тә, ачлык та килми, әлбәттә, моның белән без үзебезнең ризыгыбызны гына арттырабыз. Әгәр дә без чыгып, Аллаһ Тәаланың биргән хайваннарына, кошларына шушы ризыкларны бирәбез икән, Аллаһ Тәала шушы биргән ризык өчен безнең ризыгыбызны да, милкәтебезне дә һәм инде безгә төрле шатлыклы, куанычлы вакытларны да әлбәттә арттыра. Бу Аллаһ Тәаладан бирелгән бүләкләр. Һәрберчә барлыкларга, хайваннарга карата да, кошларга карата да ихтирамлы, игътибарлы булып яшәргә Аллаһ Тәала насыйп итсә иде. Адәмнәргә карата да, башка милләт вәкилеме ул, мөселман кешесеме ул, һәрберсенә карата да без ихтирамлы һәм инде әлбәттә аларга карата ярдәмчел булсак иде. Ярдәмчел булып яшәргә дә Аллаһ Тәала насыйп вә миясәр әйләсә иде. Ул мөселман кешесеме ул, ниндидер бер башка динне тотамы, һәр барчасына да ярдәм итеп, үзебезне яхшы яктан күрсәтеп яшәргә дә Аллаһ Тәала насыйп вә миясәр әйләсә иде. Пәйгамбәребезнең бит йөзен күреп, пәйгамбәребезнең ниндидер бер ярдәмен тоеп, күп кешеләр ислам динен кабул кылдылар. Без мөселманнар да бу дөньяда яшәгәндә шундый булырга тиешлебез. Безнең йөзебезне күреп, яисә инде берәр төрле булышлыгыбызны күрепме, яисә инде ниндидер бер ярдәмебезне тоепмы, башка кешеләр дә кара мөселманнар нинди икән. Менә бит ислам дине нинди икән, ислам дине начарлыкка илтми икән, ислам дине яхшылыкка илтә икән дип уйларга тиешлеләр. Һәм инде күбрәк ислам динен кабул итүчеләр дә шушы мөселманнарга карап булачак. Мөселманнар әгәр мөселманнарга карыйлар икән, аларның ниндидер бер ярдәмен тоялар икән, ниндидер бер булышлыгын күрәләр икән, шул вакытта әлбәттә ислам диненә күчүче бәндәләр дә әлбәттә күп булачак. Гамәл кылучы, гыйбадәт кылучылар да күп булачак. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да гамәл, гыйбадәттә вакытларыбызны уздырып, динебез ислам динен куәтләүче буыннар тәрбияләргә дә насыйп вә миясәр әйләсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.